Әлмәтнең үзәк урамы тамаша мәйданына әверелде. Жонглерлар, клоуннар, биредә Россиянең 180 урам театры чыгыш ясый. Бу фестиваль иҗатка илһамландыра. Ялда итәбез, шәһәрне дә күрә алабыз. Мин килдем Казаннан. Бу ик китмәле фестиваль. Мондый фестивальне мин бер кайда күргәнем юк иде. Күннән тегелгән букчалар, агачтан ясалган савытлар, алка беләзекләр, монысы пешән базары. Татар мәдәнияте белән танышырга һәм кул осталарын күрергә йөзләгән кеше килгән. Элек без Казанга барырга кирәк иде. Менә Башкириякларыннан без Башкирияга, Уфаларга барырга иде. Хәзер үзебезнең шәһәрдә шундый матур ярмарка оештырган өчен бик зур рәхмәт. Монда һәркем күңеленә якын шөгыль таба ала. Балалар өчен, мәсәлән, рәсем дәресләре оештырганнар. Без татар әкиятләре аша үзебезнең культурабызга, балаларга мәхәббәт тудырырга тырышабыз. Төрле милләтләрнең гореф-гадәтләре, иҗади коллективлар чыгышы, ярминкә һәм бию дәресләре. Мондый күләмле этнофорумны әлмәтлеләр беренче тапкыр күрә. Бирегә Россиянең төрле шәһәрләреннән меңнән артык катнашучы килгән. Это очень глубокая тюркская культура. Мәдәниятның мөһим роле ул халыкларны берләштерү. Безнең фестиваль шушы максатны күздә тота. Бирдә борынгы төрки мәдәниятының бай үрнәкләре тәкъдим ителгән. Этнофорум 3 көн дәвамында 10 мәйданчыкта барды. Милли көйләр, этник һәм бар җырлары яңгырады. Джаз фестивалендә исә танылган җырчы Валерий Сюткин да чыгыш ясый. Безнең яшьлек чорындагы җырчы, шуңа күрә бик шулай. Что-то прям энергетика вообще мощный, огонь вообще от души. Шәһәр буйлап бөтенесе карап үттек инде. Яхшы. Бәйрәм рухы бөтен кешедә. Каракүз фестивале заманча этно мәдәниятның нинди булуын күрсәтеп кенә калмады, ә меңләгән катнашучыны нефтчеләр башкаласы белән дә таныштырды. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.